Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ҡом сәғәте тапшыруының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның ҡунағы язушы, драматург, шағир, милләтпәрвәр Айдар Хәлим. Исәнмесез, Айдар абай. Исәнмесез. Айдар абай, иң элек күп санлы тамашачылар алдында сез Айдар Хәлим. Әмма ләкин биографияңызны ҡағыҙ битләренән ҡарасаҡ, Борис Хәлимов. Борис Хәлимов Айдар Хәлимгә ни өчен үзгәрҙе һәм ҡайшан? Әйге мені әтейім құшқан, әтейім құшып фронтқа кеткен есім ол Борис. Ол енді ғыммен әні орыс сөз деп ойлылар, әмі ләкен ол татар сөз деп бізді біләбіз, ол Барыстан алынған. Борис, Барыс. Мен ол есімнен хеш тә баш тартмадым, әмі ләкен әдәбиәткә келіп кіргәш, шулай да, һәр нәрсәдә формага эчтәлекнең туры килүе бик мөһим дип уйлап инде, шигырьләрем беренче тапкыр һәм икенче тапкыр эчтә курбасыла башлагач, миңа егетләр дә әйткәләгән булды һәм үземнең халыклар, кеше үзебезнең якын туганнарыбыз да, син берәр үзеңә юнрәк исем таба алмыйсыңмы? Мин ул турыда уйлаганым бар. Әйе. Ләкин аңа да бер этәргеч кирәк икән. 66 елның җәендә, июнь айларында имтихан биреп йөргәндә мин чыктым Лобачевский китапханасыннан тәмәке тартып алырга тышка чыктым. Тышка чыксам шунда агач төбендә минем танышым, галим, телче Халиф Курбатов нәрсәдер укыштырып ята инде. Без сөйләшеп киттек, синең шигырьләрең ошый. Менә исемең ошамый. Мен әйтем, ә, нишек, нинде исем қушарығыз сіз? Ол әйтем, мені ғойдар. Менің башыма таяқ біле соқтылар мұны, мен кері үріп кетем бұл кітапханаға. Хәм кіреманда Римма деген қысқай бар еді, кітаплар тарап тұр үшім, айтам, Римма, сен меңа Россия һәм СССР бойынша исімнер кірген, исімлерінің шондай жиынтық тауап бір әл меңа деп, ол меңа бик зор теге исемнәр исемлеген чыгарып бирде. Мен аны актарып айым башта ничектер карадым айымы, ни үзе безнең Башкортстан, башкорт, татар, әлбәттә, һәм казах. Туктам әйтәм, казах казахлары да бар микән бу? Бар икән. Айдар ул әйме әйдәр дигән сүздән һәм алып баручы иң мөһиме бедерә дигән аңлата икән ул. Айдарланып тора. Шәш ул Шәйхзнә Бабичтә дә бар. Аның шәше айдарланып тора иде. Менә шулай итеп мин Баристан көтмәгәндә генә, мин йөгереп төшеп киттем Казан утларына ул чакта, бу төшкә табарак иде. Йөгереп төштем Казан утларына, бу Баун урамындагы матбугат йортына, килеп керәм Казан утларына, Нурияв Ярсланов утыра бер зур үзенең мәхәббәт пәһлеван гәүдәсе белән, бик әйбәт әле менә вакытлы килеп кердең, синең шигырьләрең килгән иде. Синең шигырьләрең, минем сентябрь айында шигырьләр чыгып бара, яңа шигырьләр. Мин әйтәм, Нурияв абый, беренче эшлик әле без. Нәрсә ди? Мин әйтәм, Борисын сыз әле син. Былай карады абзый. Син җиддип әйтәсең моны ди. Курыкмый әйтәсеңме ди? Мен әйтәм курыкмыйм. Нәрсә языйк ди? Айдар языгыз мен әйтәм. Айдар әйтәм офның Халимовның офын сызыгыз. Ол мен әйтәм теге беренче икенче баскычлары кебек ракетаның үшіп барғанда түшіріп қалдыра бит өзінің баскычлары аймы. Шоның кебек оф деген баскычында біз яндырып түшіріп қалдырдық. Һәм Айдар Хәлим, Айдар Хәлим деп қалдырды. Яңғырашлы. Беренче тапқыр мен өзіме дә ол есім бик мөләйем күренде, матур күренде, мәғнәле күренде. Минем туған яқларым, минем туған бұлынларым, өзім пішен шапқан урманнар, таулар, шушы өзім су ішкен шишмәләр, бүтін үсі шу есімдә, неше тұр яңғыр едір көбік тұйылды. Хәм мен Айдар Хәлим болып кеттім. Яқын туғанларығыз үндәшкәндә бары бір сізге Айдармы, әллә Борис деп үндәшәләрме? Иң яқын туғандарым миңа Борис ди. Һәм шунсы кызық, язушылардан да миңа Борис дивишләр бар. Мәсәлән, бик якын күргән язучыларым мине, мәсәлән, миңа Илһам Шакиров та Борис дип әйтәдер ие. Әйе. Бергә аралашкан вакытлар безнең бик күп булды бит инде. Һәм башка күп кенә сәнгать ияләре
шулай ук бик якын итәсләре килсә, миңа бар истеп эндәшәләр. Мин аңа һич үпкәләмим. Чөнки икесе дә минеке бит. Икесе дә безнең халык байлыгы. Әгәр дә ул чынлап та мин байлык тудыра алганмын икән. Сезнең биографиягыздагы тагын бер үзенчәлекле вакыйгага тукталып үтәсем килә. Сез бит инде Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тәмамлаган кеше. Һәм сезгә заманында Түбән Кама нефтехим заводында, шулай ук Урал, Себер нефть магистраль нефть үткәргечләр идарәсендә инженер булып эшләргә туры килә. Бу ул чорда журналистика факультетында менә шундый киң кырлы белгечләр әзерли иделәр мәллә? Анда аның килеп чыгышы, беләсез, минем биографиямның башы нефть белән бәйләнде. Мин үзем 10-нчы сыйныфны беткәч, мине чакырдылар эшкә район гаесенә. Мин әйтәм редакторга, Имам Фабзыйга, күптән түгел вафат, урыны оҗмакта булсын. Безгә эшкә урнашты. Мин әйтәм, юк. Мин колхозга кайтам, Хрущев заманнары бит. Колхозда 2 ел эшләмичә беркемне бер кайда кабул итү дигән нәрсә юк. Паспорт бирмиләр. Паспорт бирмиләр. Нишлисең син? Мин әйтәм, авылга кайтам, мин авылны күтәрәм, мин турыдан-туры авылны күтәрәм дип әйтәм. Ул абзый Москва университетының фәлсәфә факультетын бетергән шундый, менә соңыннан гына белдем, фронтовик абзый, күп наградлар, орденнар иясе, шушы Мәҗип абзый, Мәҗип абзыйның елмайып кына, ярар, бар кайт, авылны күтәр диюе әле булса хәтердә минем. Мин кайттым, кайттым да печән өстендә, мин инде көне-төне үйгә кайтмыйча дип әйтергә мөмкин, печән өстенә печән чабам, һәм чүмәлеләр куябыз, эскертләр куябыз, кибәннәр куябыз. Бер мәлне кичкенә килеп керә миңа бер 5-6 авылның абзыйсы. Аны бу якларда мужик диләр иде. Бездә мужик дигәнне бик яратмыйлар, бит сөйләгәнне. Син нишләп ятасың? Мин бит нәгуа кайткан бөтенләйгә. Нишләп ятасың? Нишләп син безне коткармыйсың? Ана авылның, колхозның бухгалтеры безнең авылыбызның, безнең колхозыбызның пешенлекләрен сатып ичте. Мин алар нәрсә сөйли? Тотам да язарга утырам. Мин бит газеттен кайткан, үзем газет кешесе. Чөнки мине газеткә эш калырга әйткәннәр иде. Мин әйтәр алар алдында хисап бирергә кирәк. Мин тотам да жанрын да белмим, тотам да язам да язам, язам да язам, һәм шуны икенче көнне үк Миякәгә район үзәгенә җибәрәм. Бер атнадан ышанасызмы? Шушы әле 17 яшьдә тулмаган баланың җибәргән материалын тикшереп тә тормыйча, район газетасы бер паласа фильетон итеп бастырып чыгарган. Әнекәй генә, авылда нәрсә купты, зык купты. Килеп тикшерәләр. Килеп тикшерәләр. Мин үзем инде монда бөтенләй көтмәгәндә генә шул кадәр әйеме теге билгеле кеше булып киттем дип әйтим микән инде. Шунсы кызык әйеме. Чакырдылар мине партия оешма секретаре. Минем белән каты гына сөйләшү булды, әйбәт кенә. Бик әйбәт эшләгәнсез, партия заманында бит, газет үзегез беләсез, ул нинең партияның үзенә күрә борғысы газета. Газетка язуыңа шарт түгел, без аны ихтирам итәбез бу эшне, әмма ләкин безнең белән киңәшмичә бу эшне эшләүең синең дөрес түгел. Мин моны кая, мин моны авыр кабул иттем. Шундый күтәрелештән сезне җиргә җиргә китереп төшерделәр. Бар, теге редакторыбызның бар, кайт авылны күтәр. Кызганычка каршы, әлбәттә. Әлбәттә, без бөтен җәмгыять белән авылны чынлап та экономик нигезләрдә күтәрергә тиеш булсак, бәлки алай эшләргә тиеш булмаганбыз, икенчерәк юллар белән. Кыскасы, мин гариза бирдем Октябрьскийдагы нефть техникумына. Ондай дустым Илфак Сафиуллин дигән дустым әле исән сау, соң гомерен Худай Тәгалә бирсен, Уфада яшый ул. Аның белән киттек имтихан тапшырырга. Ләкин шунсы, мин математикадан икелегә эшләдем дә, мин Илфак та, мин дә икебез дә төшеп калдык. Үтеп бара зурамнан язылган аймы, Октябрьский ил икенче санлы бураулаучылар әзерләү училищесе. Кирип гариза калдырабыз һәм ноябрь башында килеп монда укый башлыйбыз. Ноябрь башында шулай итеп мин бураулаучы ярдәмчесенә укып,
5 айында оқығаннан соң 5 айға практикаға біздің ибарадар Астрахан өлкәсіне Қалмық дауларына. Мен сонда Қалмық дауларында бір елдан артығырақ ішіледім, бұраулаушы ердемшісі болып. Шулай тұрып мен ауылға оннан қайтырға тұр келді оның екінші мәселе. Мен шулай тұрып мен бұраулаушы болып. Нефт пен байланысым айтам. Мен нефтехимия комбинатына келгеш менім шунда ішке орнашым, һәм соңыннан Уфада инде Урал Сибір нефт өткәргішлер идарасында үлкен инженер болып ішләуімдә менә шу менім бірінші тапқыр танауыма нефтке болып кірген нефт исен белән бәйләнгән. Татарның тамырларын билгеләгәндә, бәлкем әле иң беренче чиратта һәркем үзенең нәсел өчен, нәсел башлангычында өйрәнергә тиештер. Әлбәттә. Иң беренче чиратта. Менә бу нисбәттән сез үзегезнең нәселегезне ни дәрәҗәдә беләсез? Өйрәндегезме сез аның тамырларын? Мин өйрәндем аны, әмма ләкин ул хәтле мактана алмыйм. Мин 7 буыннан артык китә алмадым, иракка китә алмадым. 7 буынымны мин беләм, Аллага шөкер. Әмма ләкин нәселнең тамырлары ул нәселнең шәҗәрәне белү генә түгел. Әйе. Ул иман белән, үзеңнең милләтең белән, үзеңнең туганнарың белән бергә яшәү. Ул бөтен уйлап карасаң, бөтен дөнья тамырлардан тора. Үстәге тамырлар ул кешеләр. Кешеләрнең тамырлары еракка китә, кайларга гына китми. Астагы тамырлар ул үлән тамырлары. Карагыз, дөнья икегә бүленгән: гел тамырлар, яши торган тамырлар, кешелек тамырлары, яши торган үсемлек тамырлары. Кешелек тамырлары белән үсемлек тамырлары алар тигез. Аларның хукуклары тигез булырга тиеш. Менә шуңа күрә хукуклар тигез булмаганга күрә экология дигән мәсьәлә, экологик мәсьәлә дигән проблема килеп чыкты. Шуңа күрә безнең менә әгәр дә без үзебезне бәхет итәсебез килә икән, без җир өстендә яшәгән тамырлар, жир астында болған тамырларыны обидаға, яғни қиыстырға берге тиешті ғой біз. Мына еш нәрсе кайда. Көптен түгел Яңа Зеландияда шундай бір хабар өтті газеттерден. 500-ләп, әлде 700-ләп инде шушы дельфиннар ярға сикерәләр. Әйе. Урын таба алмыйча. Алар нигә сикерә дип уйлыйсың син? Чөнки алар кешелеккә үзләренә карата шундый дурфалык, тупаслык күрсәткән өчен кешелек тамырларына, кешелеккә үзләренең каршылыкларын, протестларын белдергәннәр. Менә шундый хәлдә булмасын өчен Яңа Зеландиядә Маори дигән халык бар. Шул Маори дигән халык өчен аларда бәлки күргәнсездер бер күптән түгел бер тапшыру булды. Аларда шундый телсез, үнсіз һәйкәлләр бар. Алар таш қиялар, таш сыннардан шундый сыннар ясылар. Ул сыннарны төнлә һәм көндез күрү үзе бер гаҗәеп, гаҗәеп бер сынау. Шушы Маори дигән халык нигә аларда тамырлар белән, үсемлекләр белән кешеләрнең хукукы бер тигез икән. Шуңа күрә аларда вакытсыз, урынсыз нәрсәндер кисү, нәрсәндер асу, нәрсәләр таптау, нәрсә юкка чыгару дигән нәрсә юк. Чөнки Маори кешелеге өчен, кешелек милләт өчен, ул табигать кешелек кебек изге һәм үтә алмаслык байлык булып тора. Менә Айдар абый, килешерсез микән, юк микән, менә мин үзем кешелек дөньясын көндәлек ул ниндидер бер көрәштән күз алдым. Мин яшәү өчен көрәш. Һәркем кояш астында үзенә ниндидер җылы урынны, күбрәк җылы урынны сайлый кебек. Әгәр дә менә без шушы параллельне җәнлекләр дөньясына үткәрсәк, анда да бит яшәү өчен көрәш бара, аларда ул күбрәк чагыла. Мәсәлән, бүренең бүгенге көндә куянны тотып ашавы ул гадәти күренеш. Табигый күренеш. Куян кызганыч булса да, бүре шундан башка яши алмый. Шулай. Әгәр дә шушы параллельне без кешеләр кешелек дөньясы, кешелек яшәешенә күчерәбез икән, әлбәттә, кешелек тормышында да көчлеләр юашлардан өстенрәк тора. Юашларда басыбрак яши, шулай бит. Күпчелек барбер ашчылыкны мәҗбүр итә нәрсәгәдер. Менә без әгәр дә шушы яссылыкта хәзер карасак, милләтләр язмышын, бүгенге көндә без татар халкы икенче милләт дибез Россиядә. Аңа карап без барбер ашчылыкны тәшкил итәбез. Без шушы ашчылык формасында куян ролендә яшәргә тиеш микән? Мин уйлыйм, менә ничек туган. Менә кул. Менә бармаклар. Аның берсе форма, калып, икенчесе эчтәлек. Аларның мәддә белән рух, мәддә һәм рух. Алар Худай тарафыннан тигез яратылганнар.
Шуңа күрә безнең илебез, илебезнең Россиянең моңа кадәр ничә гасырлар буенча барган тәрәккыяты ул иман өчен, дин өчен, һәм милләт өчен, һәм туган тел өчен көрәш. Туган тел өчен көрәш ул милләтнең Ходайдан төшкән бер буйрыгы. Мин уйлыйм, бездә кеше азат булган җирдә үлән дә азат була. Үлән азат булган җирдә кеше дә азат була. Безнең киләчәктә, әгәр дә без шушы кадәр халыклар матур һәм бийек халыкларның бердәмлегеннән чыгып, бер генә халыкка өстенлек биреп, бер генә халыктан халык ясап, башкаларын гафу итегез, аларны искә дә алмыйча, аларны ниндидер әймә теге резервацияларга кертеп, юкка чыгару турында хыяллана икән, бу гафу итегез, бу буш хыял. Була торган нәрсә түгел, бу Аллаһтан килгән нәрсә түгел, бу Аллаһка каршы бару. Шуңа күрә мин сез биргән мөмкинлектән файдаланып, туган милләтем алдында шушы кадәр Рәсәйдә шул кадәр күп көч куйган. Карагыз. 1941 елда ул телейме, теләмейме, Петр Гаврилов каны белән татар Брест крепостендә татарлар, башкортлар һәм чечен ингушлар хезмәт иткән Брест полкында беренче булып сугышны каршыларга мәҗбүр була. Димәк, без образлы рәвештә Петр Гавриловны сугышны безгә бәйләнгән, безгә китереп бәйләнгән сугышны башлап китүче, аны беренче кире кайтаручы дип атый алабыз. Ә икенчесен карагыз сез. Татар халкыннан бит. Татар халкыннан шушы Жәлил Гайнан Курмашлар итәкчелегендә безнең 11 язучыбыз, татарыбыз, шагыйрыбыз һәм иң талантлы егетләребез Берлин уртасында төрмәләрдә асылып киселеп әйме 2 минут сайын башны кисеп дөнья тарихында булмаган батырлыкны кылган 11 татар язмышы бу бит үзе бер кабатланмый торган батырлык. Ничек без аны файдалана алабыз? Ничек без аны шушы кадәр батырлыкны без халкыбызга кайтарып бирергә таләп итәргә бурычлымы? Без таләп итәргә бурычлы. Чөнки аларның рухлары бездән таләп итә. Кайда безнең мәктәбебез, кайда безнең китабыбыз, кайда безнең аһангыбыз, кайда безнең моңыбыз, кайда безнең операбыз, кайда безнең балетыбыз, кайда безнең самолетларыбыз, кайда безнең поездларыбыз. Сез карагыз. Но инде ничек ул нәрсәгә ул инде хумашаулаган, хәтта Казан белән Уфа арасын салкынайту өчен Казан белән Уфа арасындагы поездында тыйдык бит без. Поездга йөрмей, ә бит никадәр ике шы милләт бер-берсен байытып, бер-берсен көчәйтеп, яшәп, рәхәтләнеп, киләчәккә Мәскәүгә әйтергә мөмкинлек берер. Менә карагыз, без ничек итеп үзебезнең автономияларыбызга, элеккеге автономияларга ирек бирәбез. Менә никадәр без аймаларга юл ачабыз. Карагыз дип, әгәр дә милләт, зур милләт икән ул, исән каласы килә икән, һәм үзен яраттырасы килә икән, ул үзенең патшалыгында, үзенең даирәсендә булган, үзеннән бәләкәй милләтләргә юл куярга, аларга юл ашырга һәм аларны бәхетле итәргә тиеш. Аларның бәхетеннән башка бер генә милләт тә зур була алмый һәм бәхетле була алмый. Менә шул турыда минем бер азатлык дигән шигырем бар иде. Азатлык. Тын галәм. Таң сырнаенда зиңгелдәп моңнар акты. Азатлык дип кычкырды да сиреннәр чәчкә атты. Азатлык дип урманнар яшелдән киенделәр, азатлык дип булыннар чәчкәгә төрендләр. Җәйнең азат көннәренең гөлҗимеш күлмәгендә җиләкләр кызарып пышты, шилләләр шүлмәгендә. Күз килде, чәчкә яфраклар кыйылды түгелделәр, кичәге азатлыкларын оныткан күренделәр. Мин кеше күзгә керсәм дә кыйралмыйм ансат кына. Кыллыкка каршы торалам, булсам тик азат кына. Яшәсен азат офыклар, яшәсен азат милләт, мәңгелек азатлык кына бар кыйммәтләрдән кыйммәт. Азатлык өчен көрәштә булмасын тәнәфесләр, онтылмас азат иртәләр, онтылмас азат кичләр. Тетрәнеп, изге ниятдә мин азат булмак телим. Азатлык өчен көрәштем, азатлык өчен үлим.
Сізге келер алдынан бірнеше күн пұшаман халде яшадым. Мен айтам, нишлерге, нишлерге, біз нәрсе маңа қадар мен шалылыға федерал елден барсам, қайтқанда империал елден қайтырым мекені. Чүнкі менімше Россия білен, Мәскау білен біздің Татарстан арасындағы шартнаме яңадан ұзайтылмағаш, мен де шақты ойлар туды. Нишлерге? Нишләргә? Чөнки мин шул кадәр бу ватанны күтәрәсем килә. Шул кадәр безнең йөзләгән милләтләребез булган Шәрәсәй, Рәсәй илендә бер генә милләтне дә кыйрыстырга бирмичә, аның телен ихтирам итеп, аның җырын ихтирам итеп, аның моңын ихтирам итеп, Мәскәүдә яшәтергә һәм Мәскәүгә дә киләчәккә перспектив бирәсем килә. Менә ни өчен сөйләп утырам мин бу сүзләрне. Ойдар абый, менә бу ел бөтен дөнья татар конгрессының чираттагы корылтайы үтте, Казанда зурлап инде. Меңләгән, меңгә якын делегат катнашты, төрле чит илләрдән, Россия һәм шул Татарстан төбәкләреннән делегатлар. Сез бу корылтайның барышын дип әйтик, карап бара алдыгызмы, таныштыгызмы? Әгәр дә карап бара алсагыз, үзегезгә ни дип булса нәтиҗәләр ясадыгызмы? Мин махсус бөтен программалардан эзләп шушы конгресс турында карап бара алдым дип әйтә алмыйм. Шулай да каралган өлеше миңа шундый үземә фикерләр әйтергә мөмкинлек бирә кебек. Татар конгрессы бу минем үземә мәсәлән без көткән нәтиҗәләрне китермәде. Ул милләткә безгә киләчәктә нишләргә, ничек исән калырга дигән төп сорау бар. Әгәр дә без бүген мәктәбебезне саклап кала алмыйбыз икән, туган телебезне саклап кала алмыйбыз икән, үзебезнең башка институтларыбызны саклап кала алмыйбыз икән, татар милләтенең кайчандыр тәүбә тәүбә бу сүздән бик куркыныч сүзне әйтергә телем дә бармый, шундый көннәр җитә күрмәсен дигән уйга китерүе китерә. Гаяз Исхакыйның бу инкыразы чын мәгънәсендә ул бу уйлаганыгыз бармы сезнең? Бу уйнаганы чынлап та менә ул көн килер кебек. Ул ике ул беләсем 200 елдан инкыраз Гаяз абый ялгышкан, гафу итегез. Ул 100 елдан килде. Ул 200 ел бирә әле. Гаяз хакына әйткәненә 100 ел. Әйе. Менә әле 100 елда без шушы хәлне кичерәбез. Чөнки мин карагыз, ятим үскән, бала чактан әтине дигәп бер кашанда эндәшмәгән. Әти әниемнән бик яш калган. Инде ниһаят шу көннәрдә шушы чынбарлыкта шушы кадәр укып дип әйтик микән инде. Шушы кадәр китаплар язып, шушы кадәр халык ишен тырышып, шушы кадәр көннәрдә мине татарның язучысын, татарның шагыйрын, татарның публицистын, публицист дип мин горурланып әйтәм, публицист ул җәмгыятьнең майданын, әйтергә мөмкин әйме, тузанлы майданын үз тирен белән ялау ул публицистика. Публицистика ул түрәләрне мактау түгел. Ул колхоз председателе заманда бүгенге теге кооперативларны һәм завод директорларын кем акча бирә әзрәк кенә тексәгә сала салганнарга мактауга багышланган, мактауга нигезләнгән мактау түгел публицистика. Публицистика ул кешелекнең үзеңнең җәмгыятьнең пишрагын дип куркмыш әйтәм мин. Пишрагын үз тилең белән ялау. Менә шушы шартларда, шушы шартларда мин уйлыйм, безнең конгресс миңа әлбәттә минем үземнең шәхсән күңелем китилгән урыннарда барып дип әйтергә мөмкин, мин әйтергә бурычлымын, чөнки мин 1999 елдан бирле аның үзенә күрә гел делегаты булдым. Үткәндә мин кунак булып килгән идем. Мин язу өстендә утыргач, ул хәтле бик күзәтеп бара да алмыйм. Ну, һәр хәлдә мине кунак итеп сайлаганнар иде, әмма ләкин кунаклыктан да безгә сызылырга насыйп итте. Мин дә катнаша алмадым бөтенләй. Бу минем өчен бик тә авыр кабул иттем, мин моны яшермим, ләкин бу минем белән генә бәйләнмәгән. Бу безнең милләтебезгә. Бу безнең милләтебезгә һөҗүм. Бу безнең милләтебезгә аңлата,
Шуңа күрә мин моннан, мин бер яктан куанам, энем, син уханым булдым икән, моннан бер 10 ел чамасы артыграк булмаса, сез беләмсез кая барганны дигән минем мәкаләм халык тарафыннан бик нык өйрәнелгән иде. Ул шундый шау-шу тудырган иде, казанутларында чыккан юл. Менә кая килдек без, кая барабыз. Шуңа күрә мин уйлыйм, безнең милләт Россиянең иң бай өлеше, иң бай җире, иң бай һәм иң тырыш, иң укыган, иң җитез. Шуңа күрә юкка гына мине безнең бая Җәлилне атап киттем дә аннан соң кем байрак алды? Әгәр дә Берлин уртасында 11 кешенең башы кискәннәр икән, соң җиңү байрагын элеп кем сугышны туктатты? Образлы итеп әйткәндә Газетдин Заһитов. Ул солдат кына түгел, ул татар халкының милли каһарманы, ул аның фамилиясе, аның исеме Тукай белән Җәлилдән соң торырга тиеш. Чөнки Газетдин Заһитов татар дөньясында сирәкләрдән сирәк шәхес, аның кебек уңган, аның кебек акыллы, аның кебек зирәк, аның кебек булдыклы солдатлар анда булмый диярлек. Бу хакта аның дуслары язалар. Газетдин Заһитов сугышны туктаткан кеше. Менә шушы милләт вәкиле буларак мин әйтәм. Юк, без килешмибез. Без мин үзем шәхсән Россия гражданы буларак Россиянең президенты Владимир Владимирович Путиннан һәм хөкүмәтебездән якын араларда җибәргән хатаны төзәтергә һәм Татарстан белән шартнаманы ашыга-ашыга аякка бастырырга һәм татар милләтенә генә түгел, бөтен милләтләргә юл ачып, Россияне империализациягә түгел, ә федерация юлына яңадан кире кайтарырга чакырам. Бу ишетергә тиеш, һәм чөнки әгәр дә бу хәйтелмәгән хәлдә Россиянең үзенә ай-һай авыр булачак. Авыр булачак, чөнки ул дөнья масштабында әле ул кузгалмаган. Дөнья масштабында аңа бәя бирәчәкләр. Бу һич кенә дә дөрес түгел. Менә бүгенге көндә татар милләтен юкка чыгара торган дип әйтик. Аның тамырына болта чаба торган нинди факторлар бар? Куркыныч яны торган. Нәрсәдән куркыныч яны бүген татар милләтенә? Беренчесе аның Россиядә милли программаның, милли сәясәтнең булмавы. Әлбәттә, орган үз эшләми. Иң мөһиме шушы органга милли сәясәт бирергә кирәк, милли ирек бирергә кирәк. Бая әйт, бая укыган шигырыбыз да күк азатлык. Азатлык кына, азат хис кына, азат сүз генә безне азат итә. Шуңа күрә икенчесе аның бигрәк тә җанга тигәне, бигрәк тә күңелне рәнҗеткәне безне папуасларга санап, телсезләргә, муму герасимнарга санап, безнең мәктәпләребездә туган телебездә имтихан бирмәүне тыю һәм еге дигән әйберне кертү, бу инде бөтенләй чынлап та татарның, бигрәк тә татарның тамырына балта чабу. Минемчә, бу мондый ул белән барса, Рәсәйнең империаль юл белән киткән хәлдә, Прохановлар юлы белән киткән хәлдә Рәсәйнең киләчәге бик шикле һәм бик тә томанлы. Менә шул ук вакытта Айдар абый, без бу милләт мәсьәләләрендә күбрәк теге Мәскәүне гаепләргә тырышабыз, әлбәттә, әйме, зулым, төп зулым шулардан чыга дип. Шул ук вакытта безнең бит әле үзебездән торган, үзебезгә бәйле, үзебез монда республика эчендә хәл итәсе мәсьәләләр дә бар. Дөрес әйтәсез. Үзебезнең кулдан килгәнне дә бәлки эшләп җиткермибездер. Мин сезнең белән килешәм. Чынлап та без милләт буларак шактый какшадык. Без таләп итә белмибез һәм үзебезне үзебез кыйнап, үзебезне үзебез алга итә белмибез. Кызганычка каршы татарның милли характеры бик нык үзгәрде һәм яхшы якка түгел. Безнең яшьләребез уйлый белми. Аның үзәге йомшарды. Үзәге йомшарды. Ул тыңлый белми, ул аңлый белми. Ул татар яшьләрен еш кына тыңлап торсаң, исемнәрдән башына, исемнәр исемнәргә төшә. Чөнки исем, әгәр дә синең исемең әйме, үзебезнеке түгел икән, ул инде 100 тапкыр кабатланганда, 100 тапкыр үзенең эшен тамызып ала, агуын тамызып ала. Чөнки үзенең телендә, үзенең исемен ишетмәгән кеше, үзенең шит адымнар белән шушы һәлакәткә бара. Минемчә, татар милләтен аякка бастыру буенча, татар милләтен яңадан үз хәленә кайтару буенча
Мене шуша милли шура диган сойлан куйлан ишма шли алса, біз аңа рахмат етер едік. Шлемен қалда, татар милетін құтқару бойынша бізге комитет зөре керек. Хеш кешіктіргі сізіре ұшты. Ойдар ағай, мене сіз сұңғы тапқыр үйрегізге бірінші операция кешірген кіші. Айы. Мене бұ аурулар деп әйтек, сіздің мене милет үшін қойғыру, милет үшін бұршылу арқасында келіп шықты деп ойламайсыз ма? Бәрі ұл үйрекке тәсір етті ме? Ей туған, үйрегімде менім Татарстан. Шу татар дүниесі. Бүтін дүния, мен ғуммен, менім язған әсерлерімен сіз ұққаныңыз бардыр. Менім бит, язғанымның 80-90% шушы орыс халқы білен татар халқының бірдәмдігі, оның келешегі, менім қатта письмо русской интеллигенции, писко письмо русскому народу, шумнан Башқа бек көп әсерлері менде. Патриархада яздығыз енсіз. Байы, мен патриархада яздым енді, хатлар яздым айымы, оның ұшақтығына қасафатында көрдім енді, қызғанышы қаршы. Шул қадар мен, әгер де менде болса, шушы Россияны мен бүтін милеттері білен шешке дүниесі итарим, әгер де ол менің қолында болған болса. Әмі ләкен біз оны тілемейбіз. Біз шуңа көре, әр милетнің келешегін біз айымы татар халқын ғына айырып түгіл, бүтін милетлеріні бір тегіз ішілеу үшін оңа ирік бірі керек, озатлық бірі керек. Біздің бүтін дүнияуи көлемді алға бара алмауымыздың түбінде елімізді шын сөз иркі болмау өләмейлі. Әгер де шын сөз иркі болған жерде, әр кім өзінші әшілей, әр кім өзінші әттіңлей, әр кім өзінші әйасы. Мәселен, мұна мен Америкада болып қайттым, мұна бір 5-6 ел, 2 ай. Мен айтмайм, Американың проблемалары жоқ деп. Американың проблемалары бик көп. Бик көп. Ләкен олар екінші проблема. Әмме ләкен Америкадағы закон үшін, законлық үшін күреш. Онда закон бірінші орында тұра. Онда ақша түгіл, онда закон бірінші орында тұра. Шуңа көре менім, мына татар халқына, Татарстанға айтасым келе. Туғандар. Балаларыны өзіңізше тәрбиелей башлайық. Бір бала болса, екі бала болса, үш бала болса, оларыны қошып, өзімізді құсусы балалар бақшылар ашық. Өзімізді құсусы татар мәктеплері ашық. Енді қар, әгер де шушы Россия білен біздің арадағы шартына мәні бұзып, деп айтегенде, оларыны яңадан зайтмыша, юққа шығар байымы, жағаруда біз тұқтап қолабыз екен, біз өзіміздің федерациямызны, өзіміздің азатлығымызны, өзіміздің республикамызны берген, мұстақиллігімізні берген болып шығабыз. Шуны ашықтан ашыға аңлап, біз татар милеті өзінің тілі үшін, дині үшін, шын-шын алышқа, хатта ұстан құрықмайым, көңілі білен, еркі білен, жаны білен соғышқа кіріп кетейік. Мене... Сізің шираттағы шиғыр да шуңа әзірлен бұл. Шуңа айы. Мен мұна Татарстан деген бір шиғырым алып келгенім. Оқып... Рахым етіңіз. Ғымыр бойы әйтелмеше үрген, әйтер сөзім әйтем дұсларым, жерде, көкте, ұтта, суда, әмде қияшта бар Татарстаным. Яула, даула, шаула сен деп төгіл, Аңла сен деп әйтем дұшманым, сен көтерген қошықтағы ашта көтерілі Татарстаным. Күтіп-күтіп, ирікке ирішкәш, бік уақланып кетіп күтмәгіз, біш қасыр біл уатып, бітмегенде бүгін біл тұрайтқаш бітмәбіз. Құштан түгіл сирек язмыш құшқан, қаһарман жыр ғайрат дастаным, егін арасынан шат елмайған нәфисәм сен, Татарстаным. Афәрин. Айдар ағай, бұл дүниеде бар ялған, бар дұрыстік. Мәселен, мен ялған деп қабыл еткен әйберіні кімдер дұрыс етіп аңларға мүмкін. Хәм керісінше. Міне сіз өзіңіздің әсерлеріңізде тасвирлаған вақиғалар, дүнияға қарашларыңыз. Сізнің тарафтан міне бұл дұрыс деген әйберіні сіздің оқушыңыз фақат оны дұрыс етіп күні қабыл етіп бітіре ола деп санайсыз ма? Хәм керісінше, әгер сіз мұна бұл әйбір ялған жамағат деп язған әйбіріні, оқушаны ялған етіп қабыл ете ме? Әлі шүкленіп, йоқ, Айдар ағай мұнда ялғышқан бұл ялған түгіл. Бұл дұрыс деп фикірді шығарға мүмкін ме?
Мин сезнең белән килешәм дә һәм бер вакытта килешмим дә. Минем бәлки шулай туры килгәндер. Мин шактый гына әсәрләр язырга насип итте, Худай Таала рәхмәт. Минеңә үземә турыдан-туры язган әсәрләремә карата, менә син монда ялганлыйсың, син монда менә ялгыш әйтәсең, син монда менә дөрес түгелсең дип турыдан-туры йөзгә барып әйтә торган фактлар мин хәтерләмим. Әмма ләкин иҗтимагый проблемаларның соңыннан алар халык өчен якын, халык өчен халык аны сине аңлый, әмма ләкин өстәге гайр проблемаларны өстәге җитәкчелек иткән түрәләр асқа құтқы ебарып, шушы халықларыны менің хақта, менің әсерлерім хақында дұрыс ойлаған кішілерім де ят елға шығарып қойған шырақлар болды. Мәселен, татар башқұрт мәселесінде. Мен шушы Башқұртстанда мұндан 20-30 жылдық барған уақиғалар, яғни башқұрттастыру, ол Яшырын Батырын тұғыл бетінде башқұрттастыру саясаты башланғаш, ол шақты уақыт енді кері сондай нәтижелер кетіре башлағаш, мен жүрегіме төзе алмайша, язғаным книга печали или записки об Орегене деген кітап ол Литвада шықты да, һәм ол Дружнарод журналында басылып та шықты. Шыққаш Башқұртстанның шушы түрәләр ягыннан булган әйтик милләтчелек белән нык итеп турыдан туры теге милләтчелекнең авыр формасы дип атыйк инде. Авырган кайбер кардәшләребезнең күтәрелеп чыгуы, мине кысымга алуы һәм ул кысымның әле булса дәвам итүе мине бик уйга салды һәм уйга сала. Әле булса соң бит күренеп тора бит инде. Без барыбызда туган телгә бирелгән иреккә бәйле. Әгәр дә миңа гына ирек бирелеп, аңа бирелмәсә, ул алай була алмый. Чөнки безнең барыбызга да бер караш булырга тиеш. Шуңа күрә мин уйлыйм, безгә халыклар дуслыгы дигән әйбер ул бушай бер түгел. Россия иле башка ил була алмый. Ул империя була алмый. Ул инде җырланган җыр. Пушкиннарга, Лермонтовларга, Тютчевларга хас. Урус шигъриятын тудырып буламы? Булмаячак. Чөнки аларда империя рухы түгел, аларда халыклар тигезлеге, аларда бөеклек, чисталык һәм башка милли идеялар чагыла. Инде рус шагыйрьләрен, рус язучыларын искә алганбыз икән, менә Максим Горький геройларының берсенең әйткән шундый сүзләре бар. Яхшы кешеләр алар ялган тәңкә кебек сирәк очрыйлар дигән. Сез үзегездә менә шушы сирәк очрый торган кешеләр әтенә кертәсезме? Мин бу хакта уйланганым юк иде. Мин беләсем, бала чактан ук айыма, бала чактан ук үземнең ниндидер кабатланмас биографияга, кабатланмас язмышка ия булачагын белә идем. Менә мин аны белә идем. Ничек сез аны сизә идегез? Менә сизә идем. Менә мин шундый зур кеше дип әйтик, мин булачакмын түгел. Менә чөнки мине әйләндереп алган балачага, балалар мин ашамаганнар иде. Мин дә алар ашамаган. Әйе, мәсәлән, менә минем дусларым бар, исемнәр атап торам мин дә имә. Әгәр дә теге туплы уйнаганда, көрәшәсең бит, көрәшү бездә көрәшү диләр инде. Көрәшү әйем, син кайсы якка, бу кайсы якка, кайсы якка. Әгәр дә берсе имә, бер үзе генә булса, анда иш кеше икән әйем, берсе ике улырга тиеш, берсе бер улырга тиеш. Әйем, уйнарга туры килә, чөнки әгәр дә уйнамасаң, уен бетә. Шуңа күрә һәр вакытта теге ике кеше булмаса, бер безнең дустым үзләре ике кеше булмасалар, уендан туктый торган иде. Мен әйтәм, ярай, мен булам бер үзем. Чөнки шул чакта миңа бер үземдә була алырмын, бер үземдә яши алырмын кебек теге үземне каршы тора алырмын. Каршы тора алырмын теге үзеңне үзең зурайту, үзеңне үзең нитү түгел, теге мактаудан түгел. Үзеңә бирелгән Худай Таалдан төшкән шундый бер сихри көч була. Үзеңнең ниндидер гадәти булмаган эшкә сәләтле икәнен. Бәлки шуңадыр да менә сәнгать кешеләрен, бигрәк тә шагыйрьләрне бу дөнья кешесе түгел дип әйтәләр. Кыялый, ниндидер андай күктә очып йөрүче шундыйрак кеше. Ул сез андай үзегездәге андай сәерлекләрне үзегез таныйсызмы? Мин беләм, мин шактый сәерлекләрем бар, мин таныйм аны. Таныйм да шуңа япсарып куям, әйе мин шундый бит. Менә әле килгәндә мин йөрәк һәм аның язмышы турында уйландым. Татарда яманшы шигырьләре,
yürek ağrıları kubaya kızganışa karşı. Niçin Tatarlar deyip aytasız? Niçin? Çünkü Tatar milleti kibik şul kadar öz dilinden bizdirilgen millet, şul kadar özünün baxtından bizdirilgen millet yok yer yüzünde. Şul kadar ol hazır yoksuna ki özünün ilkige irigin hem özünün ilkige ruhi baylığın min oylayım ol bik sağına hem şuşa sağını arkasında ol şirli şirge sabışa hem buna bayağı kusettim bit min aytıp etmegenmin buna barmaklarının garmoniyesin ol tel telge oğan. Mine şuşlar ikisi turu kilgen halde gine Tatar tilin uzunun uzunun tilin itip, kabul itip, ona inanıp, onu terbiyeşi itip, Tatar tili kişinin terbiyeşi ite alatırgan in tüp figurlarının birisi, formularının birisi. Şuna göre tuğan tili bizne, tuğan tili bizne yoklau, saklau, tuğan tili bizde oku, ol bizden buruş, hem tuğan tilde okumau bizden milletini şirletti. Bizden milletini tuğan tilde okumau, uzi bizden devletimiz bulmau, uzi bizden tilegen işimizin işliye almau, tilegen jiribizge bora almau, tilegen sözüne eite almau, tuygusu, şuşu, koygılar. Bir yıl tügel, beş gasırga yakın bargan kaygılar bizni milletini şirletti. Biz anı kutkarıga deyiş. Biz anı kutkarıga deyiş. Hem Tatar milletinde şundu yigitler tuva. Mine biz inşallıda Tatar milletin hem onun yüreğin kutkaru bin şeyi arttırmış şeytem. Ramiz Yakupov digen nira hirurg itekşiliginde ol biznin şallının aşırı şerdem balnitsasının hastahanesinin başvuracı orın basarı ol bizden hirurgi boyunca orın basar bizden şuşa şallıda yürekka operasyalar şunt koyular boyunca tüp bilgiçlerinin birisi bulup gitti. Onun yardımcıları şaktı kişiler, şaktı yigitler, Tatar yigitler, Tatar kızları onun yetekşilinde şiller. Minayşı operasyaya saldı. Birinci sanın мында стенд деген бир куйулду, экинчиси мени мында уйкулук, кан жолдоруна операция салды, ал тазартылды, үчүнчүсү мага шунт куйулду. Ул энди эле мен бүтүнөй тиги тазарып беттим деп айта алмайм, амма лекин сизге келе алгач энди, сизге келип сиз менен каршылап сүйлөшө алгач, булар энди өзүнө көрө алардын жеңүү һәм менин өзүмдүн жеңүүм деп ойлойм. Мына мен аларга багышлап шигыр жазганым болду болса, операция үстөлүндө импрессион көрүнүшлөр, импрессия, ягъни улайымы, өзүнө көрө жүрөк тиги толкунланган көрүнүшлөр, таасирли көрүнүшлөр деп атайык. Хирург Рамис Якуповка алданган кыз кебек ой жүрөй, Гамил Авзал Сарматлар деген шигирден бул. Астымда тегермеш операция алып баралар, зиңгил-зиңгил. Аппаралар, үзим тилепме? Mizgil kukragimni aşarlar da üstelge salırlar yürekni. Min tuğanda kanda yızgan ilim, bugün mini kanda tunar mı? Galemge sıymagan yürek kayım tar üstelge gine sıyar mı? Tik bir tüste yaşap saklanmadım, kora kvadrat bar akta da, bugün Tatar patşalığın izli, хансыз интерактив тоқтада мизгил мен упқанға атқарылам мизгил ұқшап ұтлы қомшыға скальпелінің тұмшық ұшларында укси-укси тұнған ой шыға исәңгіреп аңғырайған олай мен соташып кетіп камазға яшау илтәм имеш секіріп тұрып басқанмын икән бит намазға менен шитте нидер ышқынлана тик ул биле булыр халимне ким янадым мен ялкынды янам мен юрагы айдар халимнин исен мине син али юрак дим нишик хаман яна битмедин нишик двигатель заводадай янгаш загранкага китмедин менен айрым яшый охры юрак көрүнүп бармы кискин сурети ул бүтүнлөй яна битмек була жиберсиндер гана күрөтүп. Müdür abi, sizin şiirinizde de yankıradı ok hem koralar. Turmuşta siz barlık süslerini de kabul etsiniz mi? Elle sizin için barı tek
ок һәм карагына барна. Юк туган, мин шул кадәр демократик кеше ул яктан. Мин шул кадәр нишкә һәм нәзбер дип уйлап үзем шәендә, миңа бүтән төсләр дә якын. Мин хатта үзем бик яратмаган сары төсне яратам. Ул бит әйме кая сары белән сенә яшелне куеп караратан. Алар шундый гармония тудыралар. Һәр төс үзегенә яшәй алмый. Менә шунысы кызык бит. Һәр кеше аерым гына яшәй алмаган кебек, һәр төс тә үзен аерым яшәй алмый. Һәр үлән дә үзен аерым яшәй алмый, чөнки ул аны аталандыра. Ул җилләр исеп шушы үләннәрне һәм чәчкәләрне бер-берсен туклаңдыра. Минемчә, безнең киләчәк нәкъ менә шундый булсын иде. Без милләтләр, чәчкәләр бер-беребезгә шундый киләчәк турында фикер белән, уй белән, акыл белән ярдәм итеп чәчкә торган насыйп итсен иде. Менә сез яхшырак язу өчен язучыга нинди шартлар тудырырга кирәк дигән сорауга яхшырак түләргә дип җавап биргәнсез. Әгәр дә ул яхшы язучы икән, миңа начаррак түлиләр дип начар яза аламы? Яисә инде урта куллы, талантсызрак дип әйтим инде язучыга күбрәк түләгән саен ул яхшырак язып китәр дип уйлыйсызмы? Мин аны бәлки башка бер вакыттарак контексттарак әйткәнмендер. Мин уйлыйм, беләсез, миннән сорыйга кай вакытта ядар абыйсызгә кайчан илһам килә. Мин илһам дигән нәрсәне үзем күңелемнән мин белмим. Миңа җитми нәрсә илһам түгел, миңа җитми вакыт. Әй вакыт булса, мин утырам да язам, мин бер вакытта утырып шигырь языйм әле дип шигырь язган юк. Менә минем чыкты китабым алып килмәм монда. Минем чыкты Рәхмәт Татарстан китап нәшриятына бик матур китап чыгардылар. Шул кадәр күңелем булды. Ул атала шушы кырлар, шу тугайларда 500 биткә якын улайым. Минем 2001 елдан бүгенгә кадәр бер тормыш авырыннан менә шулай тиге фикер килә. Компьютерга утырам, компьютерда язам мин. Мин белмим мин инде Черновик дигән әйберләрне белмим. Менә шуңа күрә энем акча мәсәсе шулай. Мин бер вакытта да язганда акча турында менә моны языйм әле, моңа күбрәк бирәләр, монысын языйм әле, монысын әзрәк бирәләр дип уйлаганым да язган. Аллага шөкер шунсы. Шуңа күрә минем кызганычка каршы дип әйтим микән, һәр ир агач утыртырга тиеш, йорт төзергә тиеш, һәм башкасын һәм башкаларын тиеш. Мин кызганычка каршы бөтен гомеремне иҗатка биреп, мин йорт төзә алмадым. Мин агачлар утырта алмадым. Мин бакчалар булдыра алмадым. Әмма ләкин мин әсәрләр яза алдым дип уйлыйм мин. Менә язучы заман белән үзгәрә икән, ул язучы түгел, язучының төп миссиясе заманны үзгәртү, һич чыгы шуңа омтылу. Бу шулай ук сезнең сүзләрегез. Әйтегез әле, Айдар абый, сез заманны үзгәртә алдым дип уйлыйсызмы? Әллә омтылыш булдымы? Инде килеп шуңа сорауның дәвамы буларак, безнең язучылар арасында, татар язучылары арасында заманны үзгәртүчеләр булдымы? Безнең язучылар арасында соңгы чорда заманны үзгәртүче шагыйрьләр язучылардан бәлки Гаяз Хакыйдыр. Мин ялгышсам гафу үтенәм. Кызганычка каршы татар шигърияте бик йомшарды. Татар прозасы да йомшарды. Әмма ләкин бездә яхшы шагыйрьләр, бездә яхшы прозаиклар юк дигән сүз түгел. Мин үзем уйлыйм, шәхсән сезгә килгәндә сез омтылыш. Минем омтылышым мин омтылдым. Яшер батырын түгел, мин шул кадәр ышандым, шул кадәр инандым, шул кадәр мин... Әлбәттә, үземдә икенче катламда бар. Ай-хай барып чыгар микән безнең бу кыраш? Ай-хай барып чыгар микән? Чөнки без кай вакыт бик кискен алдырдык әйеме. Мин кайбер иптәшләр белән килешмидер, мин алар белән бәхәскә керәдер әйеме. Без кызганычка каршы тормышны үзебезгә кулай, үзебезгә туры килә торган формага кертә алмадык. Бик кызганыч бу нәрсә. Мин үземнән канәгать түгелмен. Бу краш ритмының безгә итешеп бетмәве, безгә чыннап та крашта бер сүзле, бер аңлы, бер телле, бер дәвамлы һәм бер адымлы булу җитешми. Әйтегез әле, Айдар абый, язу теләге сезнең бүген дә ташып торамы? Әле инде сез менә мин инде төп әйтәсе сүземне әйттем дигән бер фикергә килдегезме? Мин туган сүз булды бит, менә операциялар үтте мин әйеме. Әлбәттә, минем тегәр анимация чоры бара әле.
Мен инде өзім тілегенше элекке КБГ-ме тоттым да ябыштым түгел. Хәзер минем язасым бик килә. Әллә инде уйлар уйлыйм, мин әллә инде планнар курам, әмма ләкин мөмкинлекләр икенче. Мин шуңа күрә үземне бик ашыктырмыйм. Мин әле киләчәктә үземнең иҗади гомерем булыр дип уйлыйм, мөмкинлегем булыр дип уйлыйм. Киләчәктә инде шушы ятимлектән чыгып, үзебезнең милләтебезгә күпмедер кулыннан килгәнчә хезмәт күрсәткән шушы мин гади бер язучымын, язучыга Ходай Тәгалә үзен гомер биреп, үзебезнең милләтебезне куандырса, мин бик шат булыр идем. Амин, шулай булсын. Айдар абый, барлык әйткән тилекләрегез дә тормышка ашсын. Амин. Тамашачыларыбыз, укучыларыбыз әле сезнең әсәрләрне укып, тагын да сөендергә язсын. Тапшыруыгызга килүегез өчен рәхмәт. Безнең бу очрашуыбыз беренчесе һәм соңгысы булмасын. Рәхмәт.